Бу көнне барлык авыл биләмәләре, оешма, предприятие коллективлары һәм районның чисталыгына битараф булмаган барлык илешләр үзләренә беркетелгән территорияләрне тәртипкә китерде. Уют, Жилсервис, Аграил, Октябрь электр шелтәре, Ростелеком җәмгыятьләренең ир-егетләре Ачы елгасы ярларын посып алган яшь чаган агачларынан арындырды. Балалар сәнгать мәктәбе белән балалар иҗат үзәгенең хезмәт коллективлары Яңа базар территориясе янындагы юл буйларын чүп-чардан тазартты. Җырлап, халыкка рухи азык өләшүче мәдәният йорты эшчеләре кулларына микрофон түгел, электропычкы, электрошапкыч тотып, үзләренә бүленгән юл буен агач үсентеләреннән, чүп үләннәреннән, чүплектән чистартты. Район үзәк дәваханәсе хезмәткәрләре дә өмәдә активлык күрсәтте. Алар югары яркәйдәге иске зиратның койма буйлары янында үскән яшь агачлардан тазартып түкте. Өмәдән Илеш ветеринария станциясе коллективы да читтә калмады. Сегодня коллектив Илишевской районной ветеринарной станции в полном составе вышел на общереспубликанский субботник. Всего 45 человек. Занимаемся покраской ограждений, обрезкой поросли. Көзге өмәдә иң күләмле, иң авыр эш юл ремонт төзелеш идарәсе белән Дорожник җәмгыяте хезмәткәрләренә йөкләтелде. Коллективларның иң уңган егетләре Механизаторская урамындагы авария хәлендәге йортларны сүткәннән соң калган төзелеш чүп-чарын чыгару белән мәшгуль булдылар. КАМАЗ автомашиналары водительләре конвейер урынына эшләде. Тузаннар туздырып, бертуктаусыз көн озынна чүп түкте. Шулай ук юл ремонт төзелеш идарәсе коллективы үзләренең территорияларын тәртипкә китерде. Ишек алдындагы ихаталарындагы тишек мушыкларны чистартып, асфальт белән ямады, тигезләде. Гомумән алганда өмәдә барлыгы 2400 кеше, 43 техника катнашты. Барлыгы 20 тоннага якын чүп-чар түгелде. Тирә-ягыбыз моторланып, чистарып калды. Айгөл Муллаенова, Алина Хадимуллина, Ренат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.